Гасырлар, галәмнәрне, континентларны тоташтырып, үзе белән күкләргә күтәргән, ташкыннарга салган, күңелләрне күл, урман, басу, йолдызлар белән тоташтырган илаһи дулкын ул җыр. Җыр сәнгате иң популяр сәнгать төрләренең берседер мөгаен. Кешелекне җырсыз күз алдына китерергә мөмкин түгел. Ул кешелек белән бергә яралгандыр. Җыр, көй, чырдан аерылгысыз. Һәр чырның үз җыры. Татар җыры абруе белән дөньяны яулап алган. Ул дөньяның дүрт ягында милли моңыбыз булып яңгырый. Ләкин аның үзәге Казан, ә сандугачы татар җырчысы. Халык көйләренә нигезләнеп иҗат иткән беренче профессиональ композитор Салих Сәйдәшев. Аның көйләре һәрчак актуаль. Аның бөтен иҗат тормышы татар музыка сәнгатен, театрын үстерүгә багышланган. Салих Сәйдәшев Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының 60-ка якын спектакленә көй иҗат иткән композитор. Алар арасында Мирхәйдәр Фәйзинең Галия Бану, Фәтхи Бурнашның Яшь йөрәкләр, Таҗи Гыйззәтнең Наёмчик, Кәрим Тинчуринның Казан сөлгесе, Кандыр буе, Сүнгән йолдызлар, Зәңгәр шәл музыкаль әсәрләре бар. Алар татар милли сәнгатенең алтын фонды булып санала. Беренче тапкыр Зәңгәр шәл музыкаль драмасы 1926 елның көзендә күрсәтелә һәм инде менә 100 елга якын репертуардан төшми. Татар халкының яраткан спектакльләренең берсе. Ә 1929 елның февралендә Салих Сәйдәшев иҗат иткән Совет армиясе маршы премьерасы вакытында алкышлар шул кадәр көчле була, маршны хәтта 3 тапкыр уйныйлар. Султан Гыбәши, Александр Ключерев, Әнвәр Бакиров, Захид Хабибуллин, Җәүдәт Фәйзи, Мансур Музафаров, Нәҗип Җиһанов. Бу композиторларның әсәрләре татар музыка сәнгатен яңа югарылыкка күтәреп, 100 ел дәвамында яңгыраган, халык күңелендә онытылмас хатирәләр калдырган данлыклы әсәрләр. Jırga salıp Hacı Berem Fatimam Jır seyüşe dostlarım ardından Mik yırak jirlerden Utişindeki illerden Ezilip selam sina basirdan Mini sen, min ulmen Bitmez güç alam tuğan ilimden Mini sen, min ulmen Bitmez güç alam tuğan ilimden Anlattım Ankara'lar, uyanalar, balımlar
әккән идем, әгәр сөйә калсаң. Миннән башка берәр бүтәнне сөйбар тик миннән яхшыракны. Сөймән ләкин миннән түбәнне. Сөйбар тик миннән яхшыракны. Сөймән ләкин миннән түбәнне. Музыка сәнгате тарихына Фәрит Яруллин беренче татар балеты Шүрәленең авторы буларак кереп калды. Булар балетның төп геройлары Былтыр белән Шүрәле. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры каршындагы мәйданга килеп, сез аларны күрә аласыз. Фәрит Яруллин 1941 елда Совет армиясы сафларына алына һәм 43 елда геройларча һәлак була. Шүрәле балетының уңышы искиткеч була. Балет ил буйлап атлый, ул дистәләгән сәхнәдә куела. Аннан соң СССР шикләрен узып, Болгария, Монголия, Польша, Румыния, Германия, Албания, Мексика театрлары афишаларын бизи. Шүрәле балеты татар сәнгатенең җәүһәре, инҗе бөртеге. Нәҗип Җиһанов татар музыка сәнгатенә алыштыргысы зур өлеш керткән мәшһүр композитор һәм сәнгать эшлеклесе. Аның тырышлыгы белән Казан дәүләт консерваториясе ачылган һәм ул 40 елдан артык аның ректоры булып эшләгән. Бүген дә консерватория Нәҗип Җиһанов исемен йөртә. Татар сәнгатендә беренчеләрдән булып ул СССРның халык артисты дигән мактаулы исемгә лаек була. Aman eyte almayın Karab onun kara kuzlerine
Рөстәм Яхин татар музыкасы классигы, күренекле шәхес, 400-дән артык җыр һәм романслар иҗат иткән композитор. Аның җырларын һәрбер җырчының репертуарында табарга мөмкин. Үзенең иҗатында композитор заманчылыкка омтыла, шуның белән үзенчәлекле дә. Ул татар фортепиано осталыгы үсешенә дә күп көч куя. Бүгенге көндә Рөстәм Яхин фортепиано әсәрләре татар пианистлары репертуарының алтын фондын тәшкил итә. Хәтта Татарстан гимны музыкасының авторы да Рөстәм Яхин. Козлар китә җылы якка, төркемнәре белән гел бергә. Козлар оча, ә без якын дуслар, сагынышып килдек күрешергә. Козлар оча сызылып кала зәңгәр юллары, казлар кебек үтәр, тезелеп үтәр, онытылмаслык яшьлек еллары. Сара Садыкова беренче һәм алыштыргысыз татар хатын-кыз композиторы. Салих Сайдашев үзе аңа көйләр язып карарга киңәш итә. Һәм 1942 елда Әхмәт Ерекәй сүзләренә "Көтәм сине тангосы" язуы белән ул композиторлык эшен башлап җибәрә. Аның җырлары халыкчан, үзенчәлекле, моңлы. Аның җырлары халык күңелендә. Күңелгә минем туган як, бигрәк тә якын шул син. Кырларың өстеннән искән, җилләргә хәтле сусыйм. Тезләнәм чишмәләреңә, бетми тик сусау гына. Мин бәхетле бары тик син, бәхетле булсаң гына.
Һәрбер чор яңа талантлар тудыра. Татар музыкасы сәнгатендә Алмаз Манасыпов, Ринат Еникеев, Фасил Әхмәтов, Рашид Калимуллин, Рашид Абдуллин, Луиза Батыр-Булгари, Резида Ахьярова, Фарид Хатипов кебек композиторлар яңа сулыш, яңа ритм, яңа гармония керттеләр. Аларның җырлары хәзерге заман образларын чагылдыра. Мин бит сине күптән аңлаттым. Җиләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын. Җиләре күптән агартылар, тараттылар сагыш болытын. Зинһар өчен кермә төшләремә, уянамда никтер буйгам. Әйтерсең ләсу алмакчы булам, күптән кипкән сусыз кыйыда. Инде мин ничәнче мәртәбәм гасырлар китабын актардым. Күпме яу сугышлар аркылы син җиңеп чыккансың ватаным. Сез кайсы халыктан дисәләр, батырлар исемен атадым. Батырлар утларга керделәр. Тигисән булсын дип, тигисән булсын дип, тигисән булсын дип ватаным. Тигисән булсын дип, тигисән булсын дип, тигисән булсын дип ватаным. Күлесләрендә ак томаннар, күтәрелә таңнар атканда. Сагынып кайтамы туган якынларыма, шымырт шаулап чәчәк атканда. Сагынып кайтамы туган якынларыма, шымырт шаулап чәчәк атканда.
барышлары. Қазаным, қазаным, жер yüzünde синнен матуррак шәһәрләр, Кубалар мин беләм, Рим, Парижларданын. Тик күңелем аларны берсенә генә дә алыштырмас сине, и минем Казаным. Республикам минем Татарстан, халкым бәхетенә берсин туган. Сине яклап ирләр утка кергән, исемеңне тарих ташка куйган. Күтәрелә байракларым, күпме гасыр катламыннан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан, сөнмә җырсин безгә туган телесин. Төрле милләтләрне берләштергән, ямьле дәңдә, ямьле гүзәл илсин. Күтәрелә байракларым, күпме гасыр катламыннан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан, һәр яз гөрли синдә сабан туйлар. Данлы эшләр кала тарихында, яңа эшләр көтә синең куллар. Күтәрелә байракларым, күпме гасыр катламыннан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яшә, күкрәп яшә республикам, туган илем минем Татарстан.